Быйыл сентябрда 8-нче чакырылыш Россия Федерациясы Дәүләт Думасына сайлаулар үтә. Бердәм Россия партиясы депутатлыкка кандидатларны сайлап алу өчен праймериз үткәрде. Россия Федерациясы Дәүләт Думасында сайлауларда катнашу өчен тәкъдим итәчәк кандидатларны билгеләү буенча праймериз алдан тавыш бирү чарасы уза. Тавыш бирү бюллетеннәр ярдәмендә башкарыла. Участокларда тиешле саклык чаралары да күрелгән. Һәрбер сайлау участогына антисептиклар, маскалар бирелде. Мөслим районы территориясында 6 сайлау участогы эшләде. Алар район үзәгендә Ташлыяр, Октябрь, Елгабаш, Югары Табын, Олы Чакмак авылларында урнашкан иде. Сайлау участоклары иртәнге 8 сәгатьтән эшли башлады. Тавыш бирү кичке 8-гә кадәр дәвам итте. Мөслимдә урнашкан 1985 санлы сайлау участогында тавыш бирү зур активлык белән барды. Барлыгы безнең 8 авыл теркәлгән безнең участокта, Мөслим үзәгендә безнең участокта гына бара. Һәм инде сайлауларыбызны әйтәсе килә, бик актив төстә башланып китте сайлауларыбыз, һәм кеше актив. Шунысын да әйтергә кирәк, 24 майдан 29 майга кадәр тавыш бирү электрон формада үтте. Электрон тавыш бирүдә Мөслим районыннан 800-дән артык кеше катнашты. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.